Сәлем, дусларым! Мин Җиңү паркына, балалар мәйданчыгына килдем. Мин монда гаиләм белән еш киләм. Безнең яраткан, ял итә торган урыныбыз бу. Мин туп өстендә утырам. Аста гына утырасы килми шул. Өскәрәк менәсе килә. Булды. Тагы да өскәрәк меним әле. Ай-ай, өстә шундый куркыныч. Башым әйләнеп, килеп төшкәнче аска төшим әле. Зәңгәр туп өстенә утырдым. Кызгылт сары туп өстенә утырдым. Төшеп җиттем бугай. Ура! Ку-ку! Нигә шундый кечкенә тишекләр ясадылар икән? Башымда сыймый хәтта. Хәзер менә монысына килдем. Нәкъ таудан суган кебек төшим әле. Спортчылар кебек бауга тотынып меним әле. Ох, ничек шәп! Ничек уйлыйсыз? Миннән альпинист чыгар микән? Тагы менеп карыйм әле. Ай! Ай-ай-ай! Ай, башымны бәрдем. Алар махсус шлем кияләр шул. Башларын саклыйлар. Сау булыгыз, дусларым.